Илфар, менә шушы грандиоз чара турында сөйләшкәндә, әлбәттә, Болгар радиосы турында без Болгар радиосын күз уңында тотабыз. Ул бит инде серле, мөгъҗизаи дөнья, тәүлек дәвамында сөйли. Болгар радиосы алып баручылар үзгәреп, һәр чакта да үзләренең матур сөйләмнәре белән шаккатырып торалар. Тик шулай да Болгар радиосы алып баручылары эфир вакытында үзләрен ничек тоталар һәм алар нишлиләр дигән сорау килеп иреште миңа бер көнне. Бу дөрестән дә бик кызык бит инде. Менә микрофон сүнгәч алып баручылар нишлий икән дигән нәрсә генә эшләмиләр дип әйтергә кирәк. Мин әйтмим нишләгәнемне. Менә мин әйтим әле тыңлаучыларга. Әйтик, Айгөл Хәйруллинаның тамагы аш булса, чәй эчмәгән булса, аны юлына эләкмәскә. Ул менә инде чәй эчеп алгач, эфирга килгәннән соң рәхәтләнеп йомшап китә һәм эфирда җырлап башлана. Ләкин пульт артында әлбәттә эфир каршында безгә ошарга ишәргә ярамый. Безнең студиядә бәләкәй генә күфер пишмагы бар, анда безнең һәр вакыт чәй кайнап тора. Шуңа күрә инде кергән кешеләрне безнең алып баручыларыбыз чәй белән сыйлап җибәрә. Әйтик, иртәнге чәйләр аларга бит инде иртәнге 5-тә торып эфирга килергә кирәк. Әйтик, эфирдан тыш вакытта бәлки кемдер йоклап торалар, шәрмитеп алалар, ансын әйтеп тормыйбыз инде кем икәнен. Ансын күрмиләр безнең, ләкин уяныр өчен алар һәр вакыт бийләр. Менә безнең Болгар радиосы сайты аша студияны күзәтү мөмкинлеге бар. Менә сез инде анда кирип карасагыз, кемнең ничек биегәнен, ничек уянганын барысын да күрә аласыз. Һәрберсенең үзенең бию алымнарын карап чагыштырырга мөмкин. Сайтны әйтик. Безнең сайт bulgarradio.com сайты. Әлеге сайтка кирип сез инде алып баручылар белән якыннанрак таныша аласыз. Болгар радиосын турдан-тур эфирда тыңлый һәм карый аласыз. Шулай ук котлаулар бирү мөмкинлеге дә нәкъ шушы сайт аша. Тәүлек дәвамында карап утырмаслар дип ышанам. Шәт, ләкин андый тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз да бар. Бар.